Selam dostlar. Хәлдәрегез нисек? İskender, Elvina, сәңгелдәк башланды. Килегез якынрак. İskender, Elvina тием. Килегез. Selam. Haumahıгыз. Нәркәс апай, ебегез ныгытып кыскырагыз о. Минең ватаем да шулай. Үзе ишетмәгәс ныгытып кыскырып һөйләшә. Мин ишетмәйемме? Әйе, кыскырып һөйләшәһең бит. Колаксыныгызның тавышын ныгытып асып мине ишетмәйһегез дә инде. Һез ишеткән дип кыскырам инде. Һез музыканы тыңларга яратмайсызмы? Тыңлайым әлбәттә. Тик тавышын улайтып ныгытып куймайым. Сөнки хаңгырау булгым килмәй. Ничек инде? Әгәр колаксыңды нык кыскыртып тыңлаһаң, хаңгырауланырга ла мөмкин. Шунда ук түгел әлбәттә, бер аз вакыт үткәс, колак насар ишетә башлай. Һин буны әле генә уйлап сыгардыңмы? Юк, буны барыһы ла белә бит. Хат килде. Haumahыгыз. Сәлам, минең исемем Артур. Һорауың бар инеме? Минең ошондай һорауым бар. Минең колагым авырта, нимештәргә? Кыскыртып музыка тыңладыңмы әллә? Юк, мин музыка тыңламадым. Җавапты Урал менән Һомайдан һорайык. Урал, Һомай, ниндәй кәңәш бирерһегез? Сәлам барыгызга ла. Сәлам. Балалар, колак яки башка ерегез авыртса, иң тәүдә өлкәннәргә был хакта хәбәр итәргә кирәк. Колакты дәвалаучы табиблар оториноларинголог дип атала. Улар шулай колактан тыш тамак һәм танауга бәйле авырулардан да арындыра. Оториноларинголог Айдар агайды тыңлайык. Танау, тамак һәм колак анатомик һәм физиологик яктан бер-беренә бәйле. Кеше нык итеп һәмгәрһә, танауда булган маңкалары колакка барып бәрелә бит инде. Шуның аркасында колакта воспаление килеп чыга. 1-2 көн арасында колак эчендә иренләнә башлай. Шул ирен барабанный перепонканы тишеп чыга. 3нче көнгә дөрес дәваланмага колактан ирен ага башлай. Әгәр дә матур итеп дәваланһа, шул атит барабанный перепонка ул кире бүтәшеп куя, артабан атит бөтенләй бүтеп тә куя. Шулай булыр өчен атит дөрес итеп дәваланырга тиеш. Танаудың һәйбәт итеп тын алырга тиеш, антибиотик эселә күп итеп. Иң мөһиме колакка дөрес итеп ярашкан тамсылар тамыдырга кирәк. Тамактың югары өлешендә бер бәләкәй генә канал бар. Ул моны тоташтыра колакты һәм тамакты. Шул канал эшләр өчен кайбердә еш кына мин балаларга чупа-чупс яки хагыз сәйнәргә кушам. Төкректе йотканда шул канал асылып китә, һава үтә колакка. Ул бик мөһимле шул колак сәтләрен дәвалаганда. Балалар бик ярата чупа-чупс, хагыз сәйнәргә рөхсәт иткәндә. Шул барыбер дәвалаганда кирәк. Айдар агайга рәхмәт. Аңладыңызмы, балалар? Колак авыртса, табибка күренеп дәваланырга кирәк. Атит дигән авыру булуы бар. Кыздар, малайдар, колактарды бала сактан ук хакларга кирәк. Колаксындар аша кыскыртып музыка тыңлау зыянлы. Аңладык. Колаксының тавышын нык кыскыртып тыңламаспыз. Янһүрәттең тавышын да кыскыртып куймагыз. Әйе, һәр нәмәлә сама булырга тиеш төләсәйдәр. Рәхмәт кәңәшләре өчен. Урал, Һомай менән хушлашайык та. Хушыгыз. Хушыгыз. Хушыгыз! Янһүрәт карап алайык.
Шәп. Балыққамы? Аха, сортанқай. Һәм табан балык артынан. Беҙ метеомобилде һанайбыҙ, ул һауа торошон әйтә. Аюхан, приборҙар томан яҡынлашыуын күрһәтә. Томан балык ҡармаҡлауға ҡамасауламай ул. Томан. Уйлайым да, томан. Томандан ҡурҡмайым мин. Ой, ай. Ой. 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 Сортанқай, табан балыққай. Тағылар. Чым. Yeter. Uy! Ay! Аюхан, бына иң ҡыҙығы нимә беләһеңме? Иң ҡыҙығы бүген томан үтәлә ҡуйы. Етте. Томан немеш. Нимә? Суртан! Табан балык! Аха! Вот табыш! Күрдегеҙме? Шәп метеомобиль килеп сыҡты. Дуҫтарым, хәҙер тештәрҙе таҙартабыҙ ҙа әүен баҙарына юлланабыҙ. Ҡайҙа барабыҙ? Һуң бит йоҡларға ваҡыт. Өлкәндәр йоҡларға ятыуҙы шулай тиҙәр үҫкәнем. Әүен баҙарына барыу тиҙәр. Аптырап киттем шул. Әүен баҙарына иң шәп төш күрергә яҙһын. Һау булығыҙ, дуҫтар! Һау булығыҙ!